Мектеп, школьный площадка алған, яны мына бутеге налогларны таба шагасынан школьный площадка отказасы акчаны көп төлөй керек. Берсе жок. Әлеге мәйдан өчен бүген Павлов урамында яшәүчеләр арасында салкын сугыш бара. Якын киләчәктә монда мәчет төзергә җыеналар. Мөселманнар аны гомер буе көтә. Монда күпме татар яши, карасың монда. Без Мариупольскә кадәр бара алмыйбыз кадәр. Сәгать штекин баранда ни трамвай, ни троллейбус, ни автобус жоқ. Икенче якта бу территориядәге төзелешкә каршы булучылар моның 1001 сәбәбен атыйлар. Во-первых, когда молятся или даже не мечеть, а какая-то церковь или там еще, в церкви колокольный звон, в мечети мулла громко говорит, это будет отвлекать детей. И потом, я считаю, не нужно веру вообще детям навязывать. Даже вот взять парковку, да, парковка, у нас очень мы страдаем с парковкой. И если у них будет какой-то праздник, здесь просто не будет, здесь просто будет пробка. Это вот 100% все об этом знают. Как они говорят, 17 парковочных мест, это очень мало для мечети. Машинага урын җитмәгән кебек мәчетләрдә кешегә дә урын җитмидиләр гыйбадәтханә яклылар. Айруча бәйрәмдә. Во всех мечетях в пятницу битком. Там просто не протолкнуться, некуда даже, хоть на стену лезь. Вот. И на весь этот огромный жилой район нет ни одной мечети. Ближайшая мечеть только в Северном. Авиатөзелеш районының картасын ачып карыйк. Яңа мәчетне менә монда төзергә җыеналар. Бу урыннан иң якын урнашкан гыйбадәтханә Нур Ислам мәчете. Тик ул шәхси секторда. Аңа кадәр 3 чакрым тирәсе барырга кирәк. Бу кимендә ярты сәгать. Гомумән районда барлык мәчетләрдә, бистәләрдә, шәһәр эченә иң якыны Ай Нуры мәчете. Анысы тагын да читтә 4 чакрымга якын. Шул ук вакытта районда 6 чиркәү бар. Это будет мешать и детям, и вообще для спокойствия. Они говорят, что азан будут читать тихо. Эти условия же нигде не документируются, то есть они сейчас говорят, а потом-то так не будет. Вот, например, если они документируют свои заявления, что азан громко читать не будут, есть? Наверное, если где-то будет там документ, наверное, то, естественно, наверное, уже все это пойдет по правилам. Здесь вообще мечети нет, пусть строят. Школьной территории там давно уже, там вот детский сад построили. Можно и мечеть построить. Бу бәхәснең тамыры 2013 елдан. Ул вакытта әлеге урынга Яшелүзән районыннан китереп иске агач бура бурыйлар. Тик халыкның берелеше каршы чыгу сәбәпле төзелеш туктатыла. 6 елдан соң мәсьәлә кабат күтәрелә. Кирәктер инде мәчет нәрсә мәчетсез. Кешегә һәр кешегә үзенең ни? Менә мондагы халык каршы чыккан, менә азан тавышы комачаулый диләр. Кемгә ничегендә ошый? Шул. Сез каршымы мәсәлән шәхсән? Миңа барбер. Насколько я знаю, вокруг нету поблизости мечетей, поэтому вопрос есть. Его надо решать как-то. Здесь или где-то в другом месте. Мечеть, наверное, надо. Я считаю, пусть справляют свои религиозные обязанности тем, кому это нужно. Поэтому у меня особых возражений нет именно на этом месте. Бу участок өчен аренда килешүе 2007 елда укытылган булган. Аны 2018 елда 10 елга озынайталар. Төзелеш өчен рөхсәт бар, проект кабул ителгән диделәр Казан хакимиятендә. Күргәнегезчә, булачак мәчетнең территориясын инде әйләндереп алганнар, проектның паспорты да эленгән. Анда язылганча мәчет Рәхмәтулла исемен йөртәчәк. Ул ак төсле 2 манаралы булачак һәм төзелеш эшләрен 2022 елның көзенә тәмамларга җыеналар. Сказать против, да, не могу тоже. Как это будет, не будет ли мешать? Бакчага кояш нуры кермәячәк дигән сүзләр дөрес түгел диләр шәһәр хакимиятендә. Бу проект буенча 2 катлы кечкенә бина булачак, мәйданы 500 квадрат метр гына. Диния нәзарәте халыкка комачау тудырырга теләми. Азан өчен тавышны көчәйткеч җиһазлар куелмаячаклар диләр монда. Проект буенча корбан чалу урыны гомумән каралмаган. Азанны бит аны кычкырып әйтеп була. Азаннан әкертеңә дә әйтеп була. Аның бит шумовой зонасы бар, аның нурбысы бар бит. Biz аны тикшердегенде беләбез, без нинди рәвештә генә бирегә азанны. Каршы килүчеләр мәчет төзелсә санпин нормалары бозыла дип бара. Тик закон буенча дини биналар өчен мәчет булсынмы ул чиркәү, синагогамы, санитар зона каралмаган. Трак микрорайоннар эчендә Казанда йөзләгән мәчет һәм чиркәү урнашкан. Һәм безнең шәһәрдә мондый мәсьәләләрнең булай кискен куелганы юк иде әле. Төрле дин вәкилләре бер-берсенең теләк ихтыяҗларын һәрвакыт аңлап кабул итә килде. Чиркәү бар безнең. Күптән түгел төзеделәр аны. Тегендә Казан нуры бар мәчете. Әмир Хәмилев Сапольский урамнарында. Мишәйткәннәрне сизмибез. Азан тавышына барып бик безгә күңелгә якын. Динең теге чиркәүнең сукканы тоже ишетелеп китә инде. Инде рас бергә яшибез инде янәшә. Ике халык бер-беребезне инде аңларга юк. Мәчет проекты буенча 2015 елда җәмәгать тыңлаулары үтә. Ул уздырылган дип таныла һәм проект кабул ителә. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Игорь Романов, Яңа гасыр.